Бию үз үзеңне күрсәтү, хис тойгыларны тамашачыларга тапшыру сәнгате. Биюче хәрәкәтне генә күрсәтми, ул тамашачыга бер сүз дә ишеттермичә тарихны аңлатып сөйли. Казаныбызның авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнары мәктәпләре бию коллективлары барысы да Крылья Советов паркына бию фестиваленә җыелды. Тулырак Фәннур Хәсәнов һәм Ленар Гыйззәтуллин видеоязмасында. Талантлы балаларның иҗади потенциалын тормышка ашыруда ярдәм итү максатыннан инде традицияга әйләнеп баручы балалар бию фестивале быел да оешты. Күптән түгел генә авиатөзелеш районының Крылья Советов ял итү паркы берничә йөзләгән балаларны үз канаты астына җыйды. Сегодня, в завершении учебного года, в такой яркое летнюю солнечную погоду, Бүген уку тәмамланганнан соң кояшлы табигать кочагында матур бәйрәм оештырырга уйладык. Бию бәйрәме. Бию ул югары сәнгать. Аны һәркем ярата, үзенә якын итә. Һәркемнең биесе килә, үз мөмкинлегеннән чыгып әлбәттә. Ә без оештыручылар ул мөмкинлекне бирергә тырышабыз. Әлеге фестиваль башкалабызның Крылья Советов ял паркында уза һәм форсаттан файдаланып, район җитәкчелегенә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Баланың дәрестән соң вакытын дөрес һәм файдалы үткәрү һәрберебезне борчый торган мәсьәлә. Әлеге вакыт арасын дөрес оештырырга һәрбер уку учреждениесе бурычлы. Класстан тыш эшләр дәрес кысаларына бикләнмәгән, әмма шул ук вакытта балаларның белемен дә, зиһенен дә үстерә торган, аларның гамәли шөгыльләренә, зәвыкларына, сәләт мөмкинлекләренә уңай тәэсир иткән тәрбия сәгатьләре. Мәктәптән тыш эшләрнең бер төре нәкъ менә бию дәресләре инде. Балаларның биюгә теләкләре зур. Бер-берсеннән күреп, бераз көнләшеп тә алар бию түгәрәкләренә теләп йөриләр. Аның төп максаты да бию үткәреләчәк бәйрәмгә, кичәгә яисә конкурска дип әзерләнә. Яңа Савин һәм авиатөзелеш районы шундый чараны үткәрәбез дигәч, Арано тарафыннан үткәрелгән шу чарага без 155-нче гимназиядан шатланышып шушы чарада ел сайын катнашабыз һәм балаларга бик күңелле матур табигать кочагында мәктәп кысаларыннан чыгып шундый матур җирдә чыгыш ясавыбыз безгә бик күңелле, бик шат, бик ошый безгә. Без хореографлар бер-беребез белән тәҗрибә белән туплашабыз һәм балалар да башка коллективларның чыгышларын карап, үзләрен киләчәк уку елында тагы да күтәренке күңел белән шатланышып, тагы да түгәрәккә тырышып йөри башладылар дигән өметтә калабыз. Һәрберсе үзенчәлекле, үзләренчә аерылып тора. Исемнәре белән дисеңме, әллә инде бию төре белән дисеңме, костюмнары, үзләрен тотышларымы, бию киләреме, барысы да төрле. Виктория, Индиго, Сөембикә, Йолдызлык, Сказка, Силуэт һәм башкалар. 3 сәгатьлек тамаша. Балалар бии, тырышалар, шатланалар. Әти-әниләр кул чаба, ә җитәкчеләр сынала. По окончанию учебного года мы все ждем праздника. Әлбәттә, без бу көнне бик сагынып көтеп алабыз. Бик күп коллективлар җыела, ел тәмамлануга йомгак ясыйбыз. Бу безнең яраткан фестивалебез. Һәр елны оештырырга тырышабыз. Балалар шатлана, аларга карап без сөенәбез. Без хореографлар очрашабыз, аралашабыз, үзебезнең уңышларыбыз белән уртаклашабыз. Беләсезме, бу ярату, биюгә мәхәббәт. Алдагы елларда да шулай шатланырга насыйп булсын иде. Бию түгәрәге, ул бию өйрәнү белән генә чикләнеп кала алмый. Ул зур иҗади эш, күмәк эш. Максат та бит биючеләр әзерләү түгел, ә музыка, бию хәрәкәтләре аша үзеңнең иҗади сәләтеңне күрсәтү, биюдән зур канәгатьлек алып, физик һәм психик киеренкелекне бетерү. Алга табада зур иҗади уңышлар, биек үрләр юлдаш булсын сезгә. Фәннур Хәсәнов, Ленар Гыйззәтуллин, Татарстан яңалыклары.